Hayırlı gün muhterem televizyon караучылар. Бүгін февраль айының 10-сына туры келген жұмға ертесінде сіздің білән эфирда мен Миңназым Сәфәров болырмын. Атнаның ең матур күні баршабызға да қуанышлы мәшәкатьләрне алып келсін еді. Бүгін сүзебездә шундый яқты, күңелләрдә ышаныч, өмет тудыра торган кешеләр белән булыр дөресрәге. Аларның берсе бүген безгә Балташ районының Чутай авылыннан килде. Хайырлы көн, Гөлфизә ханым. Hayırlı gün. Hayırlı gün Рәмзия ханым. Эшләрегезне ташлап, авылдан кадәр шәһәрдәге эшләрегезне ташлап, студияга килгән өчен сезгә бик зур рәхмәт. Без адәм балалары еш кына үткәнне тиз генә унуту ягында. Без үткәннәрне унутыр өчен булган әйберләрне сөреп чыгарып ташлау ягында, яңалыкка омтылыр өчен искедән арыну ягында. Менә сез киресенчә шикелле менә бүген студияда безне күрүчеләр күргәннәрдер индеме? Кулдан тукылган паласлар, җәймәләреме, кулдан эшләнгән шәйләр. Сез нәрсә, кирегә табарга уйсыз әллә теге үзегезнең фикерегез бармы бу мәсьәләдә? Әйтергә кирәк, бу борынгыдан калган палас тукулар, сөлге тукулар инде. Менә мин 7-8 яшемдә минем әбием тукый торган иде. Ул вакытта 6-нчы елгы инде 70 яшьләрдән узган карчык. Күреп үстем. Без шул тукустаныгы кырында басып карап тора идек инде. Менә минем беренче тукыган паласым аның үрнәгендә эшләнелде инде. Паласны эшләү каян килде? Менә быел безнең кызыбыз белән кияүбез Киров өлкәсе Малмыж районына российский ярмаркага барабыз дип киттеләр һәм шуннан алып кайттылар. Біз сиңа зур бүләк алып кайттык, стан алып кайттык диләр, тукый торган. Без аны ачып карадык. Димәк, сезнең күңелегездә булган яки телегезгә кергән булган да инде тик торганыңнан станып кайтмаганнардыр сезгә. Без хыялландык инде, менә элеккеге стан юк микән дип бер җирдә дип шундый сөйләшү булды. Алар инде менә хәзерге заманча өстәлгә куеп эшли торган стан алып кайтып бердиләр миңа. Біз ул вакытта аны ачып карадык та кире тыгып куйдык. Чөнки җәй көне безнең эш аннан башка җитәрлек. Без май аеннан тотынабыз, октябрьгә хәтта үләннәр җыеп, үләннәр киптерәбез. Ул эшләрне эшлибез. Кыш көне инде кул эшләре белән шөгыльләнә башлыйм инде мин. Менә мин моны декабрь уртасында станны өстәлгә көйләп куйдым да эшләп карый башладым. Килеп чыктымы? Беренчесе түйерлерәк була инде, беренче кыйма түйерлерәк булды. Һәм әбием үрнәгендә менә элек әби төрле чүпрәкләрне телеп, шунда паласны суга иде, арасына кызыл юл куя иде. Теге бер төс белән икенче төс аерылып торсынга. Ул чорда бу кызыл чүпрәкләр дефицит иде. Беренче изләп ул чүпрәкләрне ул иске мыскы чүпрәктән бит инде алар. Элек бит инде йортларда зур кызыл чәчәкле, кызыл чаршаулар буладыр. Карават кырларында, Мальча кырларында бөтен җирдә тулган буладыр. Шуның тузганнарын телеп, менә шул палас кырына куялар иде. Авылда стан минем белүемчә 1-2 генә булгандыр. Ул чиратта йөридер ул стан. Biz аны шул ап кайталар. Кемгә кирәк шул ап кайтып, инде файдалана инде. Караватларны чыгарып, ул вакытта бит инде кичкенә өйләр, караватларны чыгарып, стан зур, карават хәтле караваттан да зуррак, киң, шунда эшләр иде. Әбием тәрәзә фәрдәләрен алып, стенага 200-лек кадак кагып, унлы шүрәккә җибен сузып, шалтыр-шылтыр чиләккә салып, шулай җип сузадыр. Мин аның ничек сузганын да хәтерләмим, тәртибен дә белмим. Ну, менә башыңга төшкәч, эшлисен икән, эшләдем. И халык арасында бик кызыксыну уятты. Мин шаккаттым. 13 январь көнне мин инде шелтәргә куйдым моны. Миңа бик күп комментарийлар, караучылар, хәтта мунчага җәйгән паласларымны менә шушы әбием үрнәгендә хәзерге көндә 8 меңнән артык кеше карады инде. Бик кызыксыналар. Паласларның үзенчәлеге нәрсәдә? Алар беренчедән экологик чиста. Мин аны ХБ материалдан, тукымадан эшлим. Кибеттән сатып алам, аны юам. Чөнки материаллар утыручан була, керешүчән була. Менә кеше алганнан соң аны күп еллар файдалансын өчен инде. Узак еллар файдалансын өчен мин шулай эшлим. Минем кул эшенә хәвәслегем инде әбидән, әнидән килгән. Әнием бик оста чигүче иде, шәлләр бәйли иде. Крючок белән шелтәрләр эшлиде. Мин аларның бөтенесен дә эшләп карадым инде. Монда бит сезнең паласадан кала инҗеләрдән эшләнгәннәр дә бар кул эшләренә. Менә bir yılны, 1-2 yıl бисер белән маугып киттем инде. Менә шушындый хатын кызларга
эшләнмәләр эшләдем инде. Менә мондыйларын да эшләдем. Бизәнү әйберләре, ие. Мин бу әйберләрне сатар өчен эшләмим. Миңа күңел җылысы өчен. Мин буларны каяда булса кунакка барганда алып барам, бүләк итәм. Туган көннәргә барганда. Аннан соң кызыксыну уянды миндә кәрҗин үрү. Мин кагаздан бөтереп, кәрҗиннәр үрә башладым. Менә бу минем патмосым. Кассовый ишектән эшләнгән. Әнә анда алгы планда гүл утыртырга подставка күтәртмә эшләдем. Мин анда шүлмәк белән гөлне утыртып куябыз, бик матур, биек булып тора. Алары инде пятерочка кибетенең рекламный шик журналыннан эшләдем. Аны мәҗбүриләп алыгыз ал дип бирәләр бит инде. Ә менә хәзер соңгы вакытта алар юк инде. Әллә сезнең шикелле кулдышлар белән шөгыльләнүчеләр артып киттеме? Белмим, юкка чыктылар алар. Менә шулай гәҗитләрдән эшләргә була. Шүптән матурлык эшләргә яратам. Дөресен генә әйткән, менә кулланмый торган әйберләрдән матурлык эшләргә яратам. Паласлар хакында әйткәндә инде, ул экологик чиста. Ул менә бер кешедә кабатланмый ул. Кибеттә бит әйбер бар, алар кабатлана. Хәзер бит инде йортларны тутырдык синтетик материал белән. Кигәнебез синтетик. Паласка нишләп иске материал тотмыйсың? Чөнки ул синтетика. Мин аны кулланырга теләмим. Тормышта булган әйберләр шунда ук керәчәк инде. Миндә менә мондай паласларны куллану бит бар күңелгә якын, авылда туган балаларга бигрәк тә инде зур кибетләрдә, менә бу шелтәрле кибетләрдә карыйм. Ләкин алар миңа калса әүш-тәүш кенә эшләгән. Менә сезнеке белән чагыштырганда дип әйтәм, сыйфаты име. Тегеннән чыгып калган, моннан чыгып калган үзегезчә, хәтта ки менә сезнең әбиегез үрнәгендә тегелгәннекеннән дә нирәк, тегенчик дип әйтим инде, гадиерәк һәм кайтышрак дип әйтергә була. Димәк, кул җылысы кергән әйбер бөтенләй икенче инде, әйме? Хәбишнәгә караганда. Йөрәк җылысы күңел хисләре белән эшләнгән әйбер. Мин инде бүләк иткән кешеләремдә елмаю күргәчнән, миңа ул инде зур бәя. Мин шатланам аларны шулай сөенеп кабул иткәннәренә. Заказ бирүчеләр юкмы? Бер карау бер нәрсә, менә үзеңдә булдыр, халык бит үзендә булдырасы да килә аны. Паласларга заказ башланды. Мин әле башта теге эшләргә курыктым. Менә кичә бер заказны беренчесен эшләдем. Заказ эшләү катлаулырак, чөнки кешенең үзенең таләбе бар. Ул таләпкә туры китереп эшләргә кирәк. Үзен эшләгәндә ничек тә ярый. Менә шулай тырышабыз инде, алга таба барабыз. Рәмзия сезнең кызыгыз икәнне аңлаганнардыр инде монда, әйме? Телевизор караучылар аңа да өйрәтәсез менә ул Рәмзия үзегездән дә эшләп карыйсы, әни шикелле эшләп карыйсы килмиме? Килә инде, әйе, менә Ясында ни күрсәтеп бит әле. Әйе, авылга кайткач без балалар белән аларда тырышалар инде, бигә шулай әзрәк маташабыз эшләп карарга. Менә ул әбисен күргән шикелле, монда да сезнең балалар әбисеннән нәрсә эшләгәнен күрәләр инде, әйме? Ясында ни эшләгәнен. Ләкин сез башка нәрсә белән шөгыльләнәсез, белүемчә, әйме? Башка нәрсә дип әйтүебез менә безнең күз алдында яткан үлән шәйләре. Аңа ничек керешеп киттегез? Менә шул турыда сөйләшсәк иде, чөнки үлән дип әйткәндә без һәр вакытта да әлбәттә авыл җирендә аны пишән саныйлар индеме? Хайванга салатган пишән, таптап җыйтган үлән дип әйтәбез инде без, аяк астындагы байлык дип әйтәбез. Ләкин күбез аны танымый нәрсә икәнлеген, әйме? Бусы этишәгесеннән, бусы билчәннән башкасын, тегүзен үзәгенә үткән шу үләннәрдән башкасын ул бик белеп тә бетермәй инде, әйме? Мәтрүшкәне белүчеләр бар инде әлбәттә, теге бик сирәк кенә, ләкин моның кадәр шәйгә ясарлык, аның бит шәй ясар өчен аның шулай белем кирәктер миңа калса, әлегелектән безнең бит табибларыбыз шул үләнчеләр булганнар бит инде, әйме? Шул үләнчеләрнең рецептларыннан алып ясалган дарулар дип әйтәбез без бүген, әйме? Шуңа күрә сез ничек килдегез моңа? Яшь кенә булуыгызга карамастан. Без менә пандемия вакытында инде балалар белән авылга кайтып яшәргә туры Вакыт күп, әйме? Вакыт күп, әйе, мин ул вакытта укытучы булып эшлидем, дәресләрне үткәрәм дә бит хәллә, биттән соң эшләргә инде киттек. Урманга, тауга инде үләннәр җыябыз. Без моңарчыда инде үләннәр белән шөгыльләнәбез. Җыядырыгыз, әйме, шәйләр. Шәйләр шәдригә, шәйшергә яратабыз үлән шәйләре теге. Мунча кергән вакытта мунчадан чыккач инде. Шунда бер вакыт кичкенә улым әйтә: "Сез ник бу шәйләрне бүтән кешеләргә тәкъдим итмисез?" ди. Шундый тәмле килеп чыга бит ди. Яшьләрнеке шәйме? Аларның теле икесе фикерләү. Һәм без менә ирем белән шулай күтәреп алдык инде. Ешиннан да нишләп вакыт күп. Үлән җитәрлек, тырышкан кешегә, эшләгән кешегә һәм менә шулай безнең эшебез башланып китте. Бу ел инде март айында безнең 3 ел була менә бу үләннәр җыюыбызга. Шәйләр ничек тудырдык инде. Башта инде безнең шәйләребезнең исемнәре дә юк иде.
Кырлыган белән карлыган яфрагы мәсәлән инде, кырлыган белән җиләк яфрагы дип атала инде. Нәрсә күрдем, шуны яздым. Нәрсә күрдем, шуны яздым, нәрсә күрдем, шуны салдым. Дисәк тә була, әйеме? Аннан соң инде ишеп карый менә ниндидер үлән белән туры килмәвен эзләнә башладым, укый башладым һәм әлбәттә гаилә белән инде әниләр белән ишеп карыйбыз. Аннан соң Башта үзегездә санап карыйсыз, әйеме? Ничек бара? Шуннан соң инде менә кернә безнең шәйләр туды. Хәзерге вакытта 13 шәйбез бар, икесе менә 2 яңа шәй тоже тиздән барлыкка киләчәк. 13-кә өстәләчәк инде тагын, әйеме? 15 булачак. Бу иҗат дигән сүз инде сезнеңчә, әйеме? Иҗат инде, һәрбер якка иҗади яктан да карыйбыз, чөнки аларга әле исем уйларга кирәк. Аларга әле мәсәлән, кайбер шәйләр безнең иң яхшы сервистан ишегез дип язып куябыз инде. Кайбер шәйләргә зур компания белән ишегез дип язабыз. Һәрбер шәйнең үзенең тарихы бар. Менә көтүче шәй дип әйткәнсез, әйеме? Көтүче шәйе нәрсә дигән сүз бу? Теге урысча әйтсәк, дешево сердито дигән сүзме бу? Теге нәрсә бар шул дигән сүзме? Әллә икенче мәгънә салынган бу көтүче шәйенә? Бик зур мәгънә салынган. Бу безнең авылыбызның тарихы дип әйтсәм дә була, чөнки бу шәй турында миңа әтием сөйләде. Ул кичкенә вакытта авылда көтүче булган, Рамазан исемле, һәм ул көтүче көндәлек чыккан көтүгә, аңа ярып йорттан бер кеше чыккан. Һәм менә шушы йорт хуҗалары инде шешә белән сөт һәм әз генә кара шәй бирә торган булганнар аңар. Ул менә шушы шәйләрне обед вакытында инде шәй ясаган. Шул шәйне ясаганда ул үләннәр кушкан. Менә басуда җиргән кеше буларак инде аны күбрәк белгәндер инде, әйе, белгән. Һәм менә анда нинди үләннәр үскән, бөтнек дисезме инде анда, шул ук тукран баш, җиләк яфраклары. Һәм менә шул әтием сөйләү буенча бездә инде шул тарихны да ничектер саклап калырга тырыштык инде. Һәм бу шәйбез безнең туды. Ул шәйнең әле анда рецепты да язылган, чөнки ул шәй сөт белән кайнатылып ясалла. Һәм без аңа инде көтүче шәй дип исем бирдек. Анда көтүче шәй генә түгел, мин белүемчә, президент шәйе, кишер шәйе, һәм анда хәтта килен шәйе, әйеме? Бик күп шундый поэтик дип әйтәбез, шигъри, җырлап тора торган исемнәр. Буларны да үзегез уйлап табасызмы? Әйе, үзебез уйлап табабыз. Кишер шәйен инде без әбиемнең кишер шәйе дип яздык, чөнки сугыш вакытында менә элекке вакытта шәйләр бит инде бик дефицит булган. Алар кишерне киптереп, әзерләп шулай шәй эшләгәннәр инде. Һәм иремнең туган ягына кайткач, анда Шөпрәле районы Зур Шынлы авылында безгә кабак шәйен тәкъдим иттеләр. Ул якта менә кишер шәйе түгел, кишерне кабактан ясаганнар, әйеме, киптереп. Һәм без менә ул шәйне инде менә шундый кояшлы шәй дип атадык, чөнки монда безнең сырганак, облепиха, аннан соң кабак инде сары төс бирә, әйеме, һәм көнбагышның таҗлары. Кояш төсе кертә, әйеме? Әйе, таҗларын куйдык та безнең менә кояшлы шәй җылыныр өчен дип атадык. Чтобы согреться. Ул менә шундый безнең шәйләр барлыкка килә. Шәй, хәзер шуннан да теге кешеләрнең тартылу бар, табигатька тартылу бар. Кеше бит башта югалтай берне. Югалтканнан соң яңадан аның югалткан аңлаганнан соң табасы килә башлый. Менә мондый омтылыш бар табигатьтә. Ләкин бөтен кеше беренчедән аңламый аңа нәрсә икәнлеген, кайсы үләннең ничек нәрсә белән катнаштырырга яки икәнлеген, каян җыярга икәнлеген, кайчан җыярга икәнлеген, чөнки һәр нәрсәнең дә бит тәртибе бар бит инде, әйеме? Шуңа күрә бу мәсьәләдә сез ничек менәсез? Гаилә белән җыясызмы, үзегез генәме, бөтен сатып аласызмы каяндыр нәрсәдер, менә шундый ниләр кызыксында. Чөнки без кибеттән алабыз, аны ничек җыйганлыгын белмибез. Менә ул шәй, әлбәттә, чөнки әйтәләр бит, иң тәмле, иң шифалы үлән, үзең җыйган үлән дип әйтәләр, әйеме? Бу очракта сез ничек? Бу очракта инде теге бер кеше үзлегенә бер нәрсә дә эшләп чыга алмый. Биредә әлбәттә синең ышанычлы, сине мактап, сине үсендереп торучы кешеләр кирәк. Бу минем әнием белән әтием, ирем, балаларым. Без менә шулай гаилә белән инде гел без җәй башыннан башлыйбыз, май ахырыннан инде, май башыннан дисәң дә була. Октябрь ахырына хәтле үлән җыябыз. Һәм сатып алган үләннәребез юк безнең. Теге кешедән кеше җыйган. Әгәр дә инде безгә булышырга теләп, мәсәлән, әйдә без дә җыеп карыйк әле дип туганнар мөрәҗәгать итә икән, дуслар, без аларга менә әйтәбез, менә шундый үлән, шул вакытта җыярга кирәк. Әйе, экологик яктан чиста булырга тиеш бит инде, әйеме? Юл кырыена җыймыйбыз инде безнең якта таулар, Киров таулары инде алар. Анда бик үләннәр бик күп төрле, менә шуннан җыябыз. Тын авыл үләннәре дип сезнең Тыныч авыл, әйеме? Тыныч авыл табигатьнең тыныч җиреннән җыелган үләннәр, әйеме?
Табигатыбыз бик бай. Бик яратабыз авылыбызны, табигатны яратабыз. Без шуңар күрә кырдан кайтып кирмибез. Безне инде гаепләүче кешеләр дә бар, йөриләрендә шунда дип. Но безгә бик рәхәт. Безнең күңелебез. Мен шуны сорамакчы. Менә ул бит кеше теге башлаганчы үзе белмәгән әйберне күрсә менә аларга җитмәде инде, аларга гына кирәк инде дигән. Авыл җирендә шундый сүз бар бит, бар булсаң күрә алмаслар, юк булсаң бирә алмаслар дигән әйбер бар име. Менә мондай ишеткәнегез бармы үзегезнең? Бетерәләр инде, зәңгәр мәтрүшкәне бетерәләр инде. Бездә зәңгәр мәтрүшкә бик күп. Без аны йолкып җимибез. Без аны кайчы белән җыябыз. Бөтен үләнне дә кайчы белән җыябыз. Без бит быел гына эшләмибез, киләсе елга да эшлисебез бар безнең. Аны бит тамыр белән алгач ул киләсе елга чыкмый дигән сүз. Әле без күргән кешене, йолкып җыйган кешегә үзебездән әйтәбез инде, алай ярамый бит, ник алай эшлисез сез дип. Менә табигатны сакларга да кирәк, оннан файдаланып кына түгел. Димәк, табигат файда бирә, ләкин бу чакта күңел өчен генә түгел, тагын тормыш итү өчен дә сезгә, әйме? Димәк, Рәмзия ханым, сез укытучылыкны алыштыргансыз икән, әйме? Укытучылык әлбәттә бүген ул бик авыр хезмәтләрнең берсе, әйме? Үзегезнең балаларыгызда баш аңлашыла. Менә бу хезмәткә алынуыгыз, ышанып алындыгызмы? Ул тормыш алып барырга мөмкинлек бирәме? Чөнки безнең караучылар әйтергә мөмкиннәр инде. Булар күңел өчен генә эшләр микән, үзләренең гаиләләре өчен генә эшләр микән, кая булса алып та була микән дип. Әлбәттә инде башта беренче елны мин үләннәр җыя башлагачта мәктәптән китмәдем. Бер ел әле үләннәр дә җыйдым, мәктәптә дә эшләдем инде. Параллель рәвештә бардым. Аннан соң инде шул елны без кибетләр белән эшли башладык. Күбрәк инде без фермерский кибетләр белән эшлибез. Алар бик яраталар бит инде менә экология яктан чиста, шундый кешеләр бит инде тартылалар. Нигә? Дөрес туклануга, үлән шәйләр эшәргә. Һәм инде менә хәзерге вакытта без беренче кибет белән эшлибез. Баумында безнең сувенир кибетләрендә алырга була, туристлар күбрәк алалар инде. Үзем ярмаркаларда катнашам, самозанятый, үз мәшгуль буларак. Шелтерләрдә күрсәтәсез инде үзегезнең, әйме? Шелтерләрдә беренче елларны, хәзер бит инде Instagram ярамагач, хәзер күбрәк ВКонтакте безнең танып беләләр инде. Күбрәк мин шулай ук үз мәшгульләр оештырган төрле чараларда катнашырга тырышам. Экспода булганыбыз бар инде, зур теге ифтарда булдык без менә, шунда үзебезнең шәйләрне тәкъдим иттек. Эшләгән кешегә, теләгән кешегә мөмкинчелекләр бар. Хөкүмәт ярдәм итәме, белүемчә? Әйе, хөкүмәт тә ярдәм итә. Мин субсидия алдым хөкүмәттән һәм ул алынган акчага без сушильный аппаратлар алдык, киптерә торган. Анда инде җиләкләр, төрле мәсәлән шул кабакларны киптерергә ул бик безгә булыша. Җәйге айларда без табигатьтә киптерәбез. Менә Кояшта инде. Җиләкләрне хәзер специаль теге сеткалар алдык. Балык киптерергә файдаланганнар, без аны илеп куябыз. Безнең турдан үткәндә инде кешеләр борылып карыйлар инде. Җиләк исе бөтен тирәгә капка төпләренә хәтле чыга инде, ул кипкәндә исе чыга бит аны. Аннан соң инде анда банка белән безнең ферментлаштырган яфраклар инде, кырлыган яфрагы, алма яфраклары, карлыган яфраклары, бөтенесен ферментлаштырабыз. Нәрсә ул сезнең анда банка диләр инде, аптырап сорыйлар. Эшләмичә генә була торган түгел инде, бик зур көч сорый торган. Тырышсаң, тырмашсаң, авылда да яшәргә була, һәм җирдән күтәреп алырга була, байлыкны. Ул бит җирдәге байлык бит инде. Без гаиләбез белән бик тату инде. Ирем шофер булып йөри инде безнең, ул шофер гына түгел инде, үләннәр дә җыя. Оныклар да булышалар инде. Оныклар да булышалар. Кандигә барлыкка килә инде. Оныкларны иптәшләре дә киләләр, аларга инде апкайткан үләннәрен үлчәп, акчасын бирә, аларның күңелләре үсә, иртәгә тага киликме дип китәләр инде. Субханалла, шулай булсын, алга таба да шулай булсын. Иренмичә, армичә эшләгез, кешеләрне сөендерегез, үзегез яраткан эш башкаларга да йоксын иде. Менә шуның мәгънәсендә әйтәбез. Чөнки кеше барыбер табигатьсез яши алмый. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Тормыш сынаулардан тора. Аларны уңышлы үтү өчен безнең бүгенге кунакларыбыз шикелле тормыштан ям һәм тормыштан тәм табып яшәргә язса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән сау булашам, исәнлектә күрешик.